Хайырлы иртә, Туры эфирда Татарстан яңалыклары студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Эш сәфәре белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Санкт-Петербургка барды. Халык әдибенә мәдхия Казанда шагыйрь Марсель Галиевнең иҗат кичәсе узды. Яңа ел чыршысын койдан сайлап алырга Казан базарларында чыршы ярминкәләре гөрли. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Санкт-Петербургка булды. Уртак эш нәтиҗәләре һәм киләчәк хезмәттәшлек турында тулырак хәбәрчебез Мөршидә Җиһан язмасында. Көн тәртибе кысаларында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Россиянең төбәк башкаласы губернаторы Александр Беглов белән очрашты. Шулай ук Тау университетында югары уку йортының лаборатория эшчәнлеге белән танышты. Эшлекле очрашуда ЮНЕСКО ярдәме белән Тау техник белем бирү буенча халыкара компетенцияләр үзәге проектларын гамәлгә ашыру 2022 елда Казанда һәм Санкт-Петербургта Бөтендөнья мирас комитетын үткәрү турында фикерләштеләр. Татарстан Республикасында минераль чимал комплексы өлкәсендә төбәк компетенцияләр үзәген булдыру турында килешүгә кул куелды. Төштән соң Рөстәм Миңнеханов җирле җитәкчелек вәкилләре белән Татар мәдәни үзәгенә килде. 2020 елда Санкт-Петербург хөкүмәте милли мәдәни үзәк оештыру өчен бина бүлеп биргән иде. Татарстан да үз тарафыннан бинада реставрация һәм ремонт эшләрен башкарырга булышты. Үзәк ачылу милли мәдәни автономиянең төбәк иҗтимагый оешмасы советы җитәкчесе Рәис Яркәевнең туган көненә туры килгән. Очрашуда катнашкан вице-губернатор Максим Мейксин аңа бүләк тапшырды. Татарстан президенты беренчедән әлеге үзәкне оештыруга өлеш кертүчеләргә рәхмәт белдерде. Шулай ук Санкт-Петербургта яшәүче татар җәмәгатьчелеге эшчәнлеген югары бәяләп, озак еллар республиканың милли мәдәни, сәяси, икътисади юнәлешләрен үстерүгә зур өлеш кертүчеләргә дәүләт бүләкләре тапшырды. Монда Санкт-Петербургта юк кешеләр түгел, булган кешеләр тормышта алып баралар, үзләрен беләләр. Хөрмәт итәләр. Әлбәттә, без татар халкы үзебезнең милләтебез турында уйлыйбыз, үзебезнең киләчәгебез турында уйлыйбыз, яшьләр турында уйлыйбыз. Гыйбадәтләрне, динебезне ничек итеп сакларга, бүгенге тормышта ул бик җиңел әйбер түгел. Үзәк яңа гына ачылып китүгә карамастан, өлкәннәр белән дә, балалар өчен дә эш юнәлеше ачыкланган. Татарстан президенты матбугат хезмәте белән берлектә Мөршидә Җиһан, Алия Галиуллина махсус яңалыклар чыгарылышы өчен. Казанның гаилә мәчете гаилә кыйммәтләрен саклый торган үзәкнең берсе. Төрле яшьтәге кардәшләр өчен төркемләп дини гыйлем бирелә, гаилә бәйрәмнәре оештырыла. Тулырак алдагы видеоязмада. Гаилә мәчете каршындагы Әдәм һәм Хава гаилә төзү саклау үзәге 6 елын эшли. Шушы көннәрдә аның эшчәнлеге кысаларында мәчеттә түгәрәк өстәл узды. Фикер алышуда дин һәм җәмәгать эшлеклеләре үрнәк гаилә корып яшәүчеләр катнашты. Мәчетнең имам-хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин әйтүенчә, гаиләне төзү генә җитми, аны саклап тору өчен көндә үз өлешеңне кертү мөһим. Гаилә мәчете булгач, biz o'zimizcha tirishamiz, Allohning rahmati bilan исеменә туры килсен. Да, чтобы безнең исемебез һәм гамәлләребез бер булсын. Әдәм һәм Хава гаилә төзү саклау үзәге юнәлешен Гөлия Әхмәрова җитәкли. Пандемия шартларында үзәкнең эшчәнлеге сүлпәнәеп торса да, чаралар янәдән җанланып киткән. Bu проект инде безнең гаилә мәчетендә 6 еллар инде алып барылды пандемияга хәтле һәм пандемия вакытында мәҗбүри ябылырга туры килде. Менә без әле хәзер генә инде яңартып киләбез эшчәнлегебезне. Бүгенге көндә яшьтән гаилә кормауның төп сәбәбе карьера төзү, белем алу, үз торагы булмау, әмма мәхәббәттә шикләр юк. Барысы да Аллаһтан, Аллаһка тапшырып, һәм инде әйтәсем килә, менә бала туа. Аның инде бары да туа дип мин шулай әйтеп ризалашам. Һәм инде менә Вәли белән без кавыштык. Эзләү дигән нәрсә дә юк иде. Тормыш үзе бара, шулай әйтеп инде йөрәк
теләк белән аңлыйсың дип аңлыйм һәм инде Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бәхет хатын кыз өчен ир-ат. Әдәм баласының жаны гаиләдә генә ял итә, сөенә, тынычлана. Гаиләдә алган тәрбия, әхлаки сифатлар, әдәп нормалары кешене гомере буе озата бара. Ләйлә Зайнуллина, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Яңа елны каршылау мәҗлесенең бизәге булган чыршыны кайдан сайлап алырга? Бүген Казан базарларында чыршы ярминкәләре башланды. Ылыслы агачлар, гадәти һәм зәңгәр чыршы, нарат башкалабызның барлык районнарында барлыгы 28 урында сатыла. Бу юлы яңа ел чыршыларын бер тавыштан сайлап алдылар. Урманчылардан торган конкурс комиссиясе башта иң биек күпшә агачларны, башка агачлар янәшәсендә үскән чыршыларны кисә башлый. Урманда матурлык конкурсы үзенчәлекле. Кырый башлаган ылыслы агачларның аскы өлешен малларга азык эчендә кисәләр. Эске ягы яңа ел чыршысы буларак сатуга китә. Көн сайын Матюшина урманчылыгы 100 чыршы сата. Чыршыларны кисүгә, газель машиналарына тиеп, сәүдә урыннарына китерәләр. Бу урманчылыкта гына да яңа ел бәйрәмнәренә меңнәгән чыршы сату планлаштырыла. Ылыслы агачлар 1 метрдан югарырак, өстәвенә күркәләрнең булуы мөһим. Аларга сорау зур. Күркәле агачларны махсус заказ буенча кисәләр. Бу агачларның бәясе 1300 сумнан башлана. При выборе новогодней елки, чтобы елка была недавно срубленная, подольше она стояла. Базарларда яңа ел чыршыларын сайлап алганда, әле яңа гына киселгән булулары шарт. Мондый ылыслы агачлар озаграк формада тора. Чыршыны сындырып карарга да ярый. Яңа киселгән агач тиз генә сынмый. Димәк, ылысларны озаграк саклана. Бу критерийлар теләсә кайсы чыршыны сайлап алганда мөһим. Чыршы озаграк һәм матур булып саклансын өчен, аларны җылыту приборларыннан ераграк тотарга кирәк. Яңа ел чыршыларын сайлаганда, аларның саклану вакытына да игътибар итү зарур. Белгечләр зәңгәр чыршыга өстенлек бирә. Ул башкаларга караганда күпшә булып озаграк тора. Әтебе балы суга куелган чыршылар болай да озаграк саклана. Бүгеннән Казан базарларында чыршы, нарат, зәңгәр чыршы сатыла башлады. Сату урыннары 28. Алар Идел буе, Совет, Киров, Вахитов, Авиация, Яңа Савин, Мәскәү районнарында, кыскасы барлык урыннарда сатыла. Чыршы һәм нарат бәяләре 500 сумнан, зәңгәр чыршы 1000 сумнан башлана. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Сәйдәш мәдәният үзәгендә Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык язучысы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Гавриил Державин исемендәге Бөтен Россия әдәби премиясе, Шейх Иманнур Гаяз Исхакый исемендәге әдәби премияләр лауреаты Марсель Галиевкә 75 яшь тулуга багышланган Көзге моң дип аталган әдәби музыкаль кичә булып узды. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Тамаша залы халык белән тулы булмаса да бик җылы башланып, матур гына дәвам итте. Юбиляр сүзләренә язылган Казан турындагы җыр авторының милли тарихыбыз турында фәлсәфи уйларын җиткерде. Соңгы вакытларда иҗат ителгән шигъри тәлгәшләре юбиляр тарафыннан тамашачыларга, килгән кунакларга зур хөрмәт һәм рәхмәт булып яңгырады. Ә бәйрәмдә хөрмәтле кунаклар шактый булды. Ondan soң bu abzı нәрсә итәргә теләсең әле дип әйтеп, аның иренеп кенә сөйләшкән сүзләреннән әллә никадәр фикер эзләп уйлап йөрисең. Ул бик үҗәт, шундый аз сүзле, һәр чак кайчандыр нәрсәләр әйтеп бетермәгән кебек шундый искиткеч катлаулы шәхес. Менә минем күңелемдә ул шундый образ белән кирип калды, Марсель Галиевич. Марат Гытов улы Әхмәтов юбилярны котлап Татарстанның 100 еллыгы уңаеннан чыгарылган медален тапшырды. Шулай ук матур җылы теләкләр Татарстан язучылар берлеге рәисе Рыкаил Зәйдулла чыгышында да яңгыраш тапты. Юбилярыбызның якташлары азнакайлылар бәйрәмгә зурдан кубып әзерләнгәннәр. Шәкшәге, балы, казы дигәндәй барысы да бар. Иң кыйммәтлесе юбилярыбыз районның почетлы гражданины булып теркәлде һәм Азнакай районының 90 еллыгы уңаеннан чыгарылган медале белән бүләкләнде. Ул һәр вакыт инде Азнакайга кайтып, бәйрәмнәргә кайтып тора. Сабан туйларыбызга, Чатыртау җыеннарына, шәһәр көненә, шуңа күрә без аны һәр вакыт көтеп алабыз. Ул инде безнең бәйрәмнең дәрәҗәсен тагын да
күтәрә. Шуңа күрә инде аңа бик зур рәхмәт. Шундай бийек шәхесләребез булганда без инде горурланып, матур итеп яшибез, тырышып эшлибез. Азнакайыбызда андый зур шәхесләр булганда начар эшләргә мөмкин түгел. Кичәдә юбилярның каләмдәшләре, танылган язучылар, шагыйрьләр катнашты. Марсель Галиев дигәндә без аны беренче чиратта татар теленә булган мәхәббәте һәм татар теленә булган искиткеч тел байлыгы өчен яратып кабул итәбез, яратабыз. Чөнки безнең элек тә татар әдәбиятында тел осталары күп булды. Татар телен бик матур итеп яздылар. Мәсәлән, шул Американ, яники Умар Башировлар. Ләкин миңа калса, Марсель Гали алардан да телене ныграк үзләштергән һәм яза белә. Ул йөгерек су кебек итеп тә яза, йомак сүтәлеп киткәндәге җибешен үзлегән кебек тә яза. Һәм ул бөтенләй менә тарих белән икесен бергә кушып барып, безнең Ателлаларны да онытмый, Чыңгызханны да онытмый, Туктамышны да онытмый, шулай иттереп гасырларны бәйли белә. Безнең әдибебез кылачлы, киң кылачлы безнең язучыбыз, үзе шагыйрь да, үзе рәссам да, үзе прозаик та, үзе журналист та, андый шәхес, әле киң кадерле шәхес һәм инде халык чын мәгънәсендә таныган шәхес. Марсель Галиевның кайбер шигырьләре көйгә салынып, халкыбызның яраткан җырларына әверелде. Кичәдә әлеге җырлар яңгырап, бәйрәмгә тагы да ям истәде. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдағы минутларда. Нефтчеләр башкаласы Әлмәттә Дасаф музейы эшли башлады. Анда Бөек Ватан сугышына бәйле экспонатлар урын алды. Азнакай укучылары халыкара космик станциясе белән элемтәгә керде. Чын космонавтлар белән аралашу аларда нинди тәэсир калдырган? Хәзерге заман сәнгате галереясендә Николай Рерихның күргәзмәсе ачылды. Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрының әйдәп баручы актеры, режиссер, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Нуриәхмәт Вәлиәхмәт улы Сафинга 75 яшь. Бу хакта тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Көннәр, айлар, еллар, дистә еллар, ярты гасыр артык ел артист булу чорында уйнаган рольләре үзенчәлекле, кабатланмас. Санап китсәк, 100дән артык спектакльдә, кинофильмнарда катнашып, ир-егет образларын оста гәүдәләндергән киң кырлы иҗатчы. Әлеге рольләр Татарстанда да, Россия төбәкләрендә дә, чит илләрдә дә халык мәхәббәтен яулады. Нуриәхмәт абый әлбәттә безнең республикабызның иң мәшһүр актерларының берсе, шушы театрга нигез салучыларның берсе һәм аның шәхес күләме масштабы бик зур һәм аңа шундый ук тиң роль эзлидек без. Һәм менә шу материал ул чынбарлыкта аның тормышына ничектер дә нигезләр, ягъни без аны биографик нидер нокталарына басым ясап эшләмәдек спектакльне. Аның рухына, менә аның халәтенә, эчке халәтенә таянып, менә аның эчке киңлеген истә тотып, менә шундый роль, шундый катлаулы, күп күләмле шундый зур роль язарга булган. Менә хәзер репетициялар бара, эшлибез. Нурия абый ул искиткеч якты кеше. Аның энергетикасы рәхәт. Ул яшьләр белән дә уртак тел таба. Олылар белән дә бер төрле сөйләшә. Һәм шул ук вакытта ул кичкенә балалар белән дә сөйләшә белә. Ул менә күңелләренә үтеп кереп сөйләшә белә. Без инде әлбәттә яшьләр аннан үрнәк алабыз. Нурия абый безгә шушы сәхнәнең кануннарын өйрәтә торган, безнең тере, безнең янда булган шәхесебез. Без инде аны матур итеп үзебезнең театрда Аксакал дип йөртәбез. Аның белән сәхнәдә уйнасаң бергә, аңа тагылып уйнарга була. Ул бөтен кешене үзе белән зур локомотив булып спектакльдә алып бара. Уйлыйсың, менә инде ул инде олы кеше, хәле дә бетеп торадыр. Юк, сәхнә пәрдәләр ачылгач, ут кабынгач,
кабынып китә һәм дә инде аны туктатып булмый. Ул бер кайчан да каты бәрелми. Ул мәсәлән, әйтәсе сүзе булганда, анда миңа, шәхсән миңа, балам, карале менә бу җире, менә булайрак бит, бәлки син аны менә булайрак уйнап карарсың. Кызым, карале, әйдә бу якка китмәле, менә бу якка китсәң җиңелрәк булмыймы? Менә ул гел шундый киңәшләр аның гел шундый йомшак. Нури Әхмәт абый ул менә чын театр кешесе. Ул театр белән яши. Менә үз гомер яшемә мин 75-не уздырам бит инде декабрьнең 15-ендә 75, ә сәхнә тормышым 55-кә тула. 18-дә шикелле баскычлардан да йөгереп менгән булам инде үземә күрә. Яшьләрне ничектер менә килгән һәр буын, һәр теге ничек дип әйтеп училище, институт культура бетереп киләләр алар. Шундый әйбәтләр, шундый булганнар, шундый уңганнар, шундый талантлылар. Мин аларга яратам да, сокланам да. Бездә мөмкинчелекләр булмады. Без азапланып укыдык, дөресен әйткәндә. Педагогларыбыз яхшы иде. Аның бинасы булмаса, булмады. Әмма укытучыларыбыз Бираззат абый, Исәнбәт, Рәфкат абый Бекшәнтәев, Асия апа Хайруллина, Шәхсәнәм апа Әсфәндиярова, бию буенча Анна Гацуллина, приме балерина, опера балет театрының Нәҗип абый Гайнуллин. Менә шушындый кешеләр укыттылар безне. Шул хәт мине вакытларны сагынып алам. 55 ел 55 ел гомер сәхнәдә, ул инде сиңа китаптан кергән генә белем түгел, ул миңа тәҗрибә белән кергән. Biz de күп санлы тамашачыларыбыз исеменнән бөек артистыбызны олуг юбилее белән котлыйбыз. Иҗат шишмәсенең саекмавын телибез. Фәннур Хәсәнов, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Нефтчеләр башкаласы Әлмәттә Дасаф музее эшли башлады. Анда Бөек Ватан сугышына бәйле экспонатлар урын алды. Әлмәттә Дасаф оешмасы базасында Бөек Ватан сугышы ядкәрләре музее ачылды. Ул җәмгыятьнең 95 еллыгына багышлап оештырылды. Экспозициядә хәрби чор экспонатлары, эзләнү экспедицияләре урыннарында табылган сугышларның шәхси әйберләре урын алды. Музей Дасафның 95 еллыгына ачылды. Әзерлек эшләре 3 ел барган. Архив белешмәләрен һәм кыйммәтле экспонатларны җыйганнар. Экспозицияны әзерләүгә ярты елга якын вакыт киткән. Вот только Великую Отечественную войну через Дасаф прошли более 9 миллионов граждан, которые... Бөек Ватан сугышында гына да Дасаф мәктәбе аша 9 миллионнан артык граждан узган. Алар шунда укып, хәрби белгечләр алып фронтка киткән. Араларында 30-дан артык Советлар Союзы герое, танылган очучылар, артиллеристлар да бар. Музейдагы иң кадерле экспонатларның берсе 1926 елгы шашка. Аны эзләнү экспедицияләре вакытында тапканнар. Шашканы һәлак булган бер сугышчының табутыннан тапканнар. Музейда шулай ук төрле кораллар, сугышчыларның шәхси әйберләре дә саклана. Здесь вообще каждый экспонат – это частичка истории, частичка труда, потому что, я как уже озвучивал, Монда һәр экспонат тарихның бер өлеше. Алар Мурманск өлкәсе, Карелия, Ленинград, Беларусь Республикасы, Волгоград, Ростов өлкәләре, Крым Республикасы территорияләрендә табып алынган. Барысы да киләчәк буыннарга зур истәлек булып тора. Артем Аксенов 5-нче сыйныфтан бирле патриотик тема белән кызыксына. Ул бу оештырган беренче генә музей түгел. Мы здесь с участием, с открытием музея, который строили наши... Музейны ачуда безгә сазар да зур булышы күрсәтте. Истабарларның эзләнү отрядлары вәкилләре дә актив катнашты. Безгә төрле экспонатларны табып бирделәр. Экспонатларны төрле җирдән эзләдек. Музейның ачу хөрмәтенә бәйрәм концертын оештырдылар. Көнчыгыш көрәше салары, күргәзмә чыгышлар күрсәтте. Фәнис Мөхәммәтов, Лияна Әхмәтвәлиева, Илнур Җәләлев, Татарстан яңалыклары, Әлмәт шәһәре. Татарстанда кодгый шикләүләр кертелү ковид белән чирләүчеләр санын киметте. Бу мәгълүматны Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгында да расладылар. Җәмәгать транспортында QR-кодлар белән мәҗбүри йөрү 22 ноябрьдә кертелгән иде. Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсе матбугат хезмәтендә республикада прививка кампаниясенең уңышлы баруын белдерделәр. Хәзер яңа ковид йогышына коллектив иммунитет 80%-ка якынлашып килә. Өлкән яшьтәгеләрнең 72% прививка ясаткан, коронавирустан вакцинация статистика сайты мәгълүматларыннан күренгәнчә, хәзер Татарстан прививка ясату буенча Россия төбәкләре арасында 6-нчы урынга чыккан.
Ознакай укучылары халыкара космик станция белән элемтә сеансын үткәрде. Исегезгә төшерәбез, хәзер бортта космонавтлар Антон Шкаплеров һәм Петр Дубров эшли. Аралашу 10 минут дәвам итте. Ул вакытта халыкара галәм экипажы Татарстан территориясе өстеннән очып узды. 4-нче космик радио элемтә сеансы Ознакайның яшьләр радиостанциясендә узды. Балалар һәм радио сөючеләр аңа 2 атнадан артык әзерләнделәр. Кыска вакыт эчендә берничә сорау бирә алдылар. Яшь Ознакайлыларны космонавтларның тән температурасы, орбитада танылмаган объектлар очравы, кояшның торышы кызыксындырды. Экспедициядә катнашучылар укучыларның сорауларына җавап бирде, галәмне үзләштерү темасы белән кызыксынулары өчен зур рәхмәт белдерде. За это пройдет время. Күп җиңүләрдә җиңдек инде Россия буенча безнең балалар Россия буенча беренче урын алып, беренче спортивный разрядлар алып, кандидат мастера спортлары алып, чемпион Россиялар булып беттеләр инде. Төрле телләрдә сөйләшәләр. 13 төргә өйрәнергә була бездә. Безнең нефтьчеләр бик ярдәм итеп, антенналар алып, оборудование алып, бүгенге көндә 200 бала йөри. Бу инде Ознакай өчен хәзер бренд дип әйтергә дә була, Кем кайсы районнарда, кайсы шәһәр, олы шәһәрләр булса да, космонавтлар белән, космос белән элемтәдә торалар. Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музеенда җәмәгать эшлеклесе, галим, сәяхәтче, язучы Николай Рерихның күргәзмәсе ачылды. Югары сәнгать үзенчәлекләре белән хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина таныштыра. Әлеге күргәзмә бик үзенчәлекле һәм заманча. Ул тематик мультимедия программалы булуы белән аерылып тора. Безнең иң зур байлыгы, безнең мирасыбыз, безнең тарихыбыз һәм без аны, безнең милли рухыбызны саклап яшәргә тиеш. Һәм балаларга аны күрсәтергә тиеш, һәм аларны өйрәтергә кирәк. Ничек үзебезнең милләтебезнең рухыбызны, мирасыбызны сакларга. Дөнья күләм танылган сәнгать остасы Николай Рерих Казан белән тыгыз бәйләнештә була. 1904 елда Рерих хатыны Елена Иванова белән Казанда экспедициясын башлый. Шул заман рухы белән Сөембикә манарасы картинасын яза. Рәссамнарның репродукциялары белән альбомы да Казанда чыга. 1914 елда Мәскәүдә төзелә торган Казан вокзалы темасына панно иҗат итә. Ул татар мәдәниятының тирәнлеген аңлап, тамырларыннан эзли. Бик теләгәнек менә бу күргәзмәне алып килергә Казанга күрсәтергә. Мин әйтәсем килә, что Николай Рерих бөтен нацияларны яратадыр, бөтен культура нацияларны яратадыр. И татарлар турында ул бик уйланып Казанга килеп, монда мәчетләрне ясап, ул әйтте, что менә татар мәчетләр Ишендә без беләбез и Европаны через татарские мечети. И история не только татар, но и культура мира. Менә шулай итеп шундый матур сүзләр әйтәдер ул. Хәзерге заман сәнгать галереясында тәкъдим ителгән экспозициягә Дәүләт Рус музее җыелмасыннан Николай Рерихның 70-тән артык картинасы, шулай ук Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музее, Татарстанның милли музее, фәнни китапханәнең сирәк китаплар һәм кулъязмалар бүлегеннән сәнгать әсәрләре тупланган. Казан өчен, Казанның мәдәни дөньясы өчен бик зур вакыйга. Монда әле халык күрмәгән, кеше күрмәгән картиналарны тәкъдим итәбез без. Аларны килеп карарга була. Үзәктә менә шушы күргәзмәнең үзәге дип 4 зур панноны әйтергә була. Аларсында рус тематикасына эшләнгән. Безнең бит инде беренче этажда рус тематикасы булса, икенче этажда безнең Тибет тематикасына багышланган. Күргәзмә кысаларында һәр шимбә сайын лекторияларда оештырыла. Күргәзмә 2022 елның 13 мартына кадәр эшли. Ләлә Зәйнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка сатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз. Послушай Дедушку Мороза. Новый год встречай без варикоза. УЗИ вен-ног вам в подарок. Звони 212 20 10. Термальный курорт Сибири рядом. Согрей душу и тело в горячих источниках.